Рәйхана Ханнанова Әлмәт халкы өчен бик таныш исем. Мәчет төзи, кафе тота, мөселман хатын-кызлар оешмасын җитәкли хәйриячелек белән шөгыльләнә. Ерак ара дип тормый, Казанга да еш килә. Төркия һәм Сириядә каза күрүчеләр хәсрәтенә дә битараф кала алмаган эшмәкәр ханым ул. Социаль шелтәрләр аша теләктәшләр табып, мөселман кардәшләргә ярдәм итәргә булдык, ди Рәйхана Ханнанова. Дан китердилер тегү материаллары, ак кәфенлекләр, 100 комплект бер көн эчендә тектек. Бер әби шалтыратты, 86 яшьлек, бер пенсиясын бөтенләй биреп җибәрде. Әби синең кыймаларыңа башлаган, синең үзеңә ярдәм кирәк, әйтә синнән алмыйк әле, үзебез сиңа ярдәм иттек кирәк. Юк, кызым, ул елый башлады, алыгыз инде минем дә ярдәм итәсем килә дип шулай итеп биреп җибәрде әби дә. Шуннан да менә 2 көн эчендә 418 ул бик күп бит инде гади халыктан шул хәле сумман җыелу. Әлхәмдүлилләh, менә шулай ярдәм итәлүебез белән без бик шатбыз.